Исәнмесез, гафу итегез. Сездән сорарга мөмкинме? Әлбәттә. Нәрсә турында сорарга телисез? Мин журналист, йорт хайваннары турында сюжет әзерлим. Сез йорт хайваннарын яратасызмы? Йорт хайваннары. Мин аларны яратмыйм. Алар пычрак. Йорт хайваннары яшәгән фатирда пычрак була. Шуңа күрә минем фатирда йорт хайваны юк. Кешеләрнең фатирларында төрле йорт хайваннары яши. Песиләр, этләр. Ләкин мин бер хайванда сорамыйм. Бигрәк тә кечкенә этләрне яратмыйм. Хайваннар фатирда яшәргә тиеш түгел. Моны күп кеше белә. Балыклар булырга мөмкин. Ләкин бүлмәдә эт тотырга ярамый. Җавабыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сезгә йорт хайваннары ошыймы? Әйе, миңа йорт хайваннары ошый. Мин аеруча этләрне яратам. Минем дә этем бар. Аның исеме Кара борын. Ул бик матур һәм зур. Этләр кешеләрне бик яраталар. Кешеләр дә этләр белән уйныйлар. Сахада йөриләр. Кешеләр һәм этләр дуслар. Этләргә кешеләр һәрвакыт кирәк. Минемчә, эт мәчедән яхшырак. Җавабыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз.